Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябезнең кунагы язучы прозаик Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Мәдәни җомга газетасының баш мөхәррире Вахит абый Имамов. Исәнмесез, Вахит абый. Исәнмесез. Бүгенге әңгәмәне Габдулла Тукайның шигырь юллары белән башлап китәсе килә. Иш пуша яна йөрәк, хәсрәт эчендә уйда мин. Менә мондый күңел халәте ул барлык каләм ияләренә, барлык язучыларга хасмы. Тормыш хәленә, тормышның ситуациясенә карап тор. Булай безгә ул бик даими ия халәт түгел, әлбәттә. Чөнки без илһамга да биреләбез, йотылып, дөньяны онытып, хәтта аерылган кебек иттереп язабыз, эшлибез дә. Ләкин менә шушы теге тормыштагы мәшәкатьләр, тормыштагы безне мәҗбүр иткән менә бу сәбәпләр барлыкка килгәч, йөрәк авыртулар барлыкка килгәч, чынлап та без уйланырга мәҗбүрбез. Чөнки без тормыштан да, халыктан да, үзебезнең милләттән дә берничек аерылып яшәй алмыйбыз. Безгә бит үзебезнең сөекле Некрасов сүзләре көн саен искә төшә. Аны Некрасов кына түгел, без дә кабатларга мәҗбүрбез. Чөнки язучы кеше әле ул бит иң беренче чиратта гражданин булырга тиеш. Мин дә үземнең милләтнең гражданины, лаек бер вәкиле, шулай дип исәплим һәм әлбәттә мин милләт нәрсә өчен яна, нәрсә өчен сызлана. Мин бәлки аңа караганда ныграк та сызланамдыр. Чөнки мин хис кешесе, мине юанләү дә авыррак ул хисләрне, мин авыррак кичерәм. Менә сезне бигрәк тә тарихи әсәрләрегез, Утлы дала, Тузлы яра, Сәйит Батыр, яшерелгән тарих укучылар тарафыннан аеруча җылы кабул ителде. Тарих дигәннән татарның геройлары дип сез кемнәрне атар идегез? Һәм сезнеңчә милли горурлык кайдан һәм нәрсәдән башлана? Үзеңнең милләтең, үзеңнең бабаң, үзеңнең нәселең белән горурланыр өчен һәм һәр вакыт билеңне бükмичә, тез чүкмичә яшәр өчен син үзеңнең бабаларыңны белергә тиеш. Шул вакытта гына милләт горур була ала. Безнең тарихны инде актара барлый башласаң, бездә бит геройлар, каһарманнар шиксез. Бик ерактан изли башласак та, шул ук Болгар тарихына гына кайтып, без алмышкан безнең рус дәүләтләренә, рус дәүләтләренә түгел, ялгыш әйттем. Рус кенәзлекләренә караган вакытта безнең динне без беренче булып дәүләт дине дип кабул иткәнбез. Безнең тарихта Башман Тархан дигән шиксез зур каһарман бар, тез чүкмәгән һәм шуның өчен Мөнкәхан, Батыйханның туганы, аның ат өстендә килеш, иереннән дә төшмичә, Башман Тарханны баваларга, теге арканнарга бәйләп китергән булганнар һәм уларга тезләнергә кушкан. Тезләнсәң гафу итәм дигән. Чөнки бүгенге заман күзлегеннән караганда бик сәйрәберләр бар. Ул заманада һәр милләтнең каһарманына карата кешеләр душманы да мехрибанлык кылган. Шыңгызхан да бик күп кешеләрне шулай үзенең милләтен лаеклы рәвештә яклый икән, батырлык күрсәтә икән, ул һәр вакытларда хөрмәт күрсәткән. Мәсәлән, Мөхәммәд шахның улы Җәләлетдин бердәм бер Шыңгызханга җиңелмәгән каһарман, Урта Азияныкы. Һәм шул ганышта калгач, душманнарга бирелмәс өчен үзенең улын һәм яшь хатынын кылыч белән чабып үтерә. Һәм яңадан аргамагына сикереп атлана да айгырга 30 метрлык кыядан елгага сикерә. Гаҗәп, моны ат коткара. Икенче ярга алып чыга. Шыңгызхан әйләнәсендә 30 мең җайлап бар. Әлбәттә, ул Җәләлетдинне куып тоту буларга бер нәрсә дә тормый. Алар аны ярты сәгатьтә, 20 минутта куып тоткан булырлар иде. Ләкин Шыңгызхан шундук туктады. Юк ди. Моның кебек кеше һәр патша өчен бик кадерле сәргәскәри, полководец. Моның кебек кешенең кадерен белергә ди һәм үзенең җайдакларын тыя, моны эзәрлекләп баруда. Менә тарих сабаклары менә шулай. Баштабый моның кадәр тарихи мәгълүмат дип әйтик. Алар сезнең авыздан яңгыраган бу фикерләр ни дәрәҗәдә алар бүгенге көндә расланган дип әйтик. Аларның
тарихи чыганаклары нәрсәгә? Бу мин сөйләгән менә бу әйберләр Җәләлетдинме яки Башман Тарханмы, ул рус әдәбиятында, рус тарихында да бар, татар тарихы һәм Урта Азия халыкларының барсының да тарихында бар. Теге икенче әйбер бар. Инде бу сөйләп башлагач, аны һәр халык үзенә тарткалый башлый. Менә шунысы теге Чөнки Чингис ханны мәсәлән бүген Казак та үзенеке ди, төрекләр дә аның шәҗәрәсен язып үзләренең мәдәният үзәгендә Истанбулда анда элеп куйганнар. Ну мин берни дә эшләтә алмыйм, мин һәрбер барган җирдә алар белән талашып йөри алмыйм. Мин теге инде турдан-туры мәҗбүр ителгән вакытта матур гына әйтеп куям. Кыска гына Алтын Урда кемнеке булган гына дим. Менә сезнең әлеге сөйләгәннәрегездән милләтара дигән сүзләрдә ачканда милләтара мөнәсәбәтләр, ягъни бүгенге көндә без үзебезнең милләт турында сөйләшсәк тә, башкалар турында сөйләшсәк тә, барыбер без менә шушы милләтара мөнәсәбәтләр темасына әйләнеп кайтмый булдыра алмыйбыз. Бүгенге көндә ул гомумән дөнья масштабында бик иң четерекле проблемаларның берсе. Әйтер идем мин аны теге бәллүр савыт белән аңа саксыз гына кагыласың икән, ул шундук шелпәрәмә ватылып китә. Хәтерләсәгез, заманында безгә ул вакытында әле Америка Кушма Штатларының дәүләт секретаре иде Хиллари Клинтон килеп Казанга Минтимер Шәйпов белән очрашып, мондагы безнең Татарстандагы дини һәм милләтара мөнәсәбәтләрнең куелышына дип әйтик, аның торышына шундый соклануын белдереп киткән иде. Менә бу Татарстан моделенең үзенчәлеген сез нәрсәдә күрәсез? Үзенчәлек Безнең бер үзенчәлек, татарның үзенчәлеге. Без бит үзебезне башка милләтләргә караганда үстен куймыйбыз. Һәм безнең аларны басып, ягъни кул итеп, аларны буйсындырып яшәргә исәп тотканыбыз юк. Без бер генә бер таләп итәбез. Сез безне кимсетмәгез. Безне үзегездән ким кешерәк иттереп, ким милләт иттереп саный күрмәгез. Без бит сез тарихта, теге Тукай әйткәнчә, без бит тарихта излебез. Һәм сезгә караганда да излерәк без дип әйтәсебез килә. Чөнки безнең дәүләт тоту тарихы гына да 1500 ел. Әйтик, шушы безнең белән көрәшә торган һәм безне кул ясарга теләгән рус дәүләтенең тарихы 962 елдан гына исәпләнә. Анда да бит әле нене варякларны чакырып китергәннәр. Безнең илебез чиксез, бай, ләкин анда тәртип юк дигәннәр. Килегез инде зинһар безнең белән идарә итегез дип алар чакырып китергән һәм өч бер туган килгән варяк аларга рус дәүләте төзеп бирер өчен дип. Һәм аның гаҗәбе шул, 1100 ел үтеп киткән, бу сүзне яңадан да кабатларга була бит. Ягъни безнең менә бу модель күбрәк безнең татар милләтенең ничек тә менә түземле булуына нигезләнеп тора. Без тарихта озын ел үткәнбез. Без бөтен әйбергә түзергә күнеккән. Biz bit onları elikki vaqtda күчмә халык, biz at üstünde yürüyen халык, dalada yaşayan халык. Şuna göre biz bütün öbürge könükken. Quyosh kızdırsa da, salqın jil isse de, biz tirmede yaşasak da, yamadan indi ağaçlık yurtlar salıp yaşay başlasak da, barsana da tüzgen biz. Bizni yandırıp kitülerge tüzgen biz. Misal için güne eytem, 1737 yılga Vastaniya vaqtında, Akay Kuşim Vastaniyası vaqtında, bizning tübəkdən Ufa Qazan arasından 696 yurtni avulni yandırıp ketkenler. Bugün göz aldına getirsen, ol bit 5 yurtның beş avulның her birisini yandırıp çıkıp köbek, mine Tataristan teritoriyasında. Lakin şuna qaramasdan bit Tatar halkı ölmegen, Tatar halkı tiz çökmegen, ol yamadan şu yandırgan avulların ayakka bastırgan. Ondan talap algan 20'şer min boş atını talap alganlar 1737 yılda. Lakin bit ol barbar şu mallarını da buldurgan. Açlıktan halk atanalar mecbur bolgan balaların bazarga çağırıp satırga başka balaların kutkarıp kalığı için. Üzlerin tügül, şahsen etisin yaki şahsen etisin tügül. 6-7 başka balalarını kutkarıp kalığı için. Lakin bütünüsün saklap kalabilgen. Вахит абый, татарның дәүләтчелеге турында сүз чыккашыннан безнең менә яңа тарихта дип әйтик инде бәйсезлек турында декларация кабул ителгәннән соң инде 25 ел вакыт үтеп китте. Быел аның менә шундый беренче юбилее дип әйтик. Менә шушы ширек гасыр дәвамында татар теленең үсеше буенча без ни дәрәҗәдә алга киттек? Безнең бит ул чорда татар теле дәүләт теле итеп кабул ителгән иде.
Һәм без алга киттекме, әллә инде безнең шигенешләр дә булдымы? Сүздә юк, тонырга кирәк. Безнең татар теленең кулланылышы, тормышта кулланышы киңәйде. Бердән китапларыбызны бастыру, матбугатны тарату киңәйде. Аеруча 90-нчы елларда, 2000-нчы еллар үрендә шактый зур уңышларга ирештек. Теге юригене соннарын исәпкә алсаң да, Идел журналының гына да 100 меңнән артып китте тиражы, башкаларның 400 мең тираж, Сөембикә, Шаян һәм башкаларның. Бу уңыш иде. Без читтәге татарларны да үзебезгә каратып тота идек, алар тартыла иде, безнең бу үзенә күрә Мәккә иде Казан. Шуңа күрә моны кире кагып булмый, инкар итеп булмый, уңыш бар иде. Аның бит икенче ягы, без киләчәккә карап эш итәргә тиеш идек. 25 ел элек үк безнең инде генеральный план булырга тиеш иде 100 елга. Чөнки бүген Аллага шөкер, укыта дип кайсы илдә яшәгәнгә бер вакытта да онытырга ярамый. Татар аеруча онытмаска тиеш. Чөнки без шул хәтле фаҗигале юл үткән милләт, безнең кебек башка милләт Россиядә юк. Безнең илдә ике генә дәүләт тоткан милләт бар. Рус тоткан, татар тоткан. Башка милләт дәүләт тотмаган. Шулай булгач, без бит фаҗигале кичергән булгач, без һәр вакыт шуны үзебезнең бәгырьдә тотарга, истә тотарга һәм онытмаска тиеш. Әгәр дә безнең баштагы күзәнәктән, безнең акылдан дәүләтчелекне кире кайтару теләге юкка чыга икән, без димәк биткәнбез. Без уже бүген үк биткән милләт. Әгәр дә без кире дәүләтле булырга тырышмасак, без шушыңа омтылмасак, хыялланмасак һәм балаларыбызда шушы хисне тәрбияләмәсәк, аның өчен туган телне сакларга кирәк. Һәм мин бик үкенәм, бик тә кызганам, нишләп безнең җитәкчелек, ул мәгариф министрлыгы дип әйтимме, хөкүмәт дип әйтимме, президент дип әйтимме, ни өчен еракка сузылган программа төземәгәннәр? Бөтенесен дә бит акыртып госсоветларда кабул итү мәҗбүри түгел. Синең милләтеңнең булырга тиеш милли үсеш программасы. Һәм анда булырга тиеш беренче чиратта татар мәктәпләре, безнең киләчәк балаларны. Менә ул килеп чыкты хәзер. Ни өчен? Ни өчен менә шу бүгенге проблема килеп чыкты? Ни өчен килеп чыкты? Чөнки 25 ел буе безнең 17 районда һаман район үзәгендә татар мәктәпләрен ача белмәделәр. Үстән кушкан кебек иттереп уен уйныйлар. Факытта өстәл сугып, син ачтыңмы дип бер башлыктан да бер район башлыгыннан да сорамадылар. Ни өчен Нурлатта ачылмады? Ни өчен Питрештә ачылмады? Ни өчен Актанышта район үзәгендә, Мөслимдә район үзәгендә чиста татар мәктәбе юк дип берәү дә өстәл сукмады? Сөт сорадылар, башканы сорадылар. Миңа сөт кирәкми бит. Мин сөтсез дә яшәй алам. Мин буткасыз да яшәй алам, ләкин мин телсез яшәй алмыйм. Әгәр дә мин бутка булмаса, басуга чыгып берәр нәрсә эзләрмен. Табармын, җәнлек табармын, үсемлек табармын, ләкин телем югалса бит мин аны таба алмыйм. Бүгенге көндә бит Вахит абый татар телен укытуны әле үзебезнең милләт балалары һәм урыс телле балаларга укыту проблемасы. Менә бүгенге көндә кайбер ата-аналар акча түли инглиз теленә йөртә балаларын. Димәк, алар белеп тора инглиз телен өйрәнгән баласы бу тормышта нәрсәгәдер ирешәчәк һәм нәрсәгә ихтыяҗ бар инглиз теленә. Менә бу татар теленә бездә ни дәрәҗәдә ихтыяҗ бар соң бүгенге көндә республикада? Бәлки бездә телгә ихтыяҗ җитми торгандыр. Телгә ихтыяҗ җитми бер хәл. Ләкин менә минем башлаган сүз безнең татар балаларын элитный дип әйтим русча. Элитный бала итеп тәрбияләү юнәлешен алырга кирәк иде безгә. Моның үрнәге бар иде. Аны велосипед яки тәгәрмәчне яңадан уйлап табып торасы юк. Безнең тарихта бер дигән шаккатмалы Россиядә дә юк үрнәк бар. Ишбуй мәдрәсәсе 3 бер туган 1900 елларда 5 телдә укыта торган мәдрәсә ачкан. Һәм ул гаҗәп түгелмени? Хәтта миллионер Гани Хусейнов ачып бергән Оренбургтагы шәһәр мәдрәсәсен анда укыткан, аның мөдире булган Риза Фәхретдин, ләкин Риза Фәхретдин анда 3 кенә телдә укыткан. Бишбубайдагылар 5 телдә укыткан. Шуңа күрә 1908 елда 33 шәкерт һәм берничә укытучы
Rıza Fahrettin medresesinde beytiminde, Gani Hüseyin medresesinin Orenburg'da şehir şartlarında jalılık kırtılgan, su kırtılgan, yaktalık, elektroenergiya, bütün ise kırtılgan medreseni toşlap, İşbobiga, Avulga, Egerci rayonuna kelgenler. Çünkü bolalar bilimge susagan. Bilim kıymetlirak bütün birden. Onun bugün de misalları var. Mesela zamanındaki Tatar Türk liseleri olar bit şul yönelişte işli başlagan. Şul yönelişte işli başladılar. Hem onun neticeleri de buldu. Onu kışkırmadılar gına. Bizning jetekçiler kışkırıga tiyiş idi. Biz hem onu matbuatda propagandalarga tiyiş idi. Bizning mana şunda 4 tilli gimnaziyalarda okuyan bolalar Avrupaga ketip Avrupa institutlarına, Avrupa üniversitelerinde bilim aldılar. Germaniyelerde de okup qayttılar, Angliyelerde de okudular. Türkiye'ni aytıp da turmayım. Biz şurşularını kışkırıp ayta bilmedik. Biz uyladık Türk liseyine kiritemiz eken Türk gimnaziyasına, bizden barabız Türkiye'ye gite, ey Türkiye kızıga tırgan ilmini, hem başkalar. Tek özümüz elle koya, şeye başladık, kokke şeye başladık. Bizdekilerinin Germaniyaga barıp okuyanı, Berlin'de barıp okuyanların, biz bit kışkırmadık. Bugünkü günde bizim var, Tatar tilin başka millet vekillerine üretü. Şuluk Tatarlar, Tatar tilin bilmegen Tatarlarımız var, Qatnaş gailede üsken Tatarlarımız, balalar var. Olarga mene bu Tatar tilin üretü metodikasın tanqidlevçilerinin bir sesiz. Onların kamil bulmağı, jitinkiremeu mene balalar için. Nerse jitmi bizge mene şu balalarını başka milletvekillerin Tatar tiline üretüde. Metodika gana aksıyım, elle başka sebepler de var mı? Metodika da aksıy, çünkü mektep okutuşları özleri kanatsizlik bildire. Ni üçün bizge dersliklerini, metodik ko'rsatmalarini, pasobiyelerini, ni üçün üniversitet galimleri ezirlep bire, ni üçün olar yazıp bire. Çünkü olar bit bizning mektepni bilmey, niga mektepte okutunu bilmey, onun işini bilmey, işki dünyasını bilmey. Niga olar yazarlar? Çünkü onların yaraksız diler. Hem o buğa digine, min indi ing tupas ravuştagini aytam. Bir vaqtda da toshdan yuka yarab bo'lmay. Neden? İşekten pigas yasap bo'lmay, qanotli ot yasap bo'lmay. Şunga ko'ra bugün bizning Urus balasından, Urus Ivandan yoki Marusiyani iyelik kelishindagi ning qo'shimchasi bilan intik turu kerak mikansin, yotlatu. Oyrusha 2 klassdan boshlab. Hali ularni bit o'zining Urus tili darsligida da o'tmagan. Nelerinin padiji, aganşani padijini o'tmagan. Niye bizning Tatar balalar, Tatar dersliginde, Tatar neyinde tilini o'qitgan vaqtda shulay g'azoblay boshlaylar. Albatta onun bizga qarata nafrati tuwa, hem ul onu anglamay. Ulanı başında belki mine bugünkü vaziyetke mine naqş şu kimçilikler getirgendir. Onlar indi yıllar davamında jıyılıp durgan. 25 yıl davamında jıyıldı da bizge kerakmi. Kilişlerini yoki o'tgan zamandagi burungi fiil, onun 3 türlü aytilishi falani niye kerak? Onu bit bugungi sof Tatar tilinde bilgen bolada anglay olmayali. Ona urus qo'yan anglasın. Şunga ko'ra ularning boshini qotirga kerakmaydir. Menimcha min olim tugul, lakin ularga eng elementar söylashuvni kirtirga kerak. Chunki onga da qiziq suning tatarchasini biluv, qorning tatarchasini, olmaning, itmakning, etining, anining, babayning enikash tugan mana shuni biluv qimmat. Lakin biz agarda urus bolalarında ular bizning kelajakda do'st bo'lib, bizning bilan ing yashasınlar, hem bir vaqtda da bizning bitga tükürmesinler. Bugungi kishilar kibik, bugungi qaroqchilar kibik desak, biz o'zimizning Tatariston tarixini, hem Tatar millatining ko'rinib shaxslarini o'qitirga tegishmiz. Shul vaqtdagina ularda hurmat tarbiyalab bo'ladi. Tarixda to'xta to'g'anim Moskva yozgan darsliklerin bütün söyle dürüst tugul. Sen ko'zingni ochib qara. Dmitriy Donskoy degan polkovodis bo'lmagan yer sharında deb anlatırga kerak. Sen sikirme. Moskva bir türlü söyley, lakin tarix ikinci. Anlaysınmı sen? Sizning üstten basıp turgan, Moskva boshtabasına so'g'ib turgan tarix dürüst tugul. Dmitriy Donskoy qo'rqoq, jibagan. Kulikova soğuşa degen soğuş başlanır aldından o'zining harbiy kiyimlerin, kines kiyimlerin salınıp Brenik degen boyarının üstüne argatkan, o'zi urmanga qo'shgan ağaç tübünden indi soğuş bitkenden so'ng tavib olganlar. Sen ko'rasizmi Dmitriy Donskoyning kim ekanini balaqayim deb anlatırga kerak. Plus ul tongda şansın üçün. Sen bilasizmi balaqayim? Dmitriy Donskoy üstüne, Moskva üstüne bargan 2 yıl o'tuga
Туктамыш хан 4 кенә төмән гаскәр белә. Әле анда да фәлән йөзен генә сайлап алып, Мәскәү стенасы каршына диварлары, крепость стенасы кырына килеп баскан. Һәм Мәскәү капканы ачып үзе бирелгән. Дмитрий Донской, сез бик волководец дип атаган Дмитрий Донской, корсаклы хатынын ташлап, ләкин казнаны урлап, чыгып качкан Костромага дип аңлатырга кирәк. Вахит абый, тагын тел мәсьәләсенә кайтыйк әле. Бүгенге көндә менә ана телен кайда ничек сакланырга дигән сорауга төрле җирдә төрлечәрәк җаваплар ишетергә туры килә. Берәүләр әйтә, татар теле ул гаиләдә сакланырга тиеш. Берәүләр әйтә, татар теле юк, аның төп нигезе мәктәптә сакланырга тиеш ул. Берәүләр әйтә, юк, татар теле ул җәмгыятьтә сакланырга тиеш. Сезнең инде фикердә, бәлки комплекслы карарга кирәк торган мәсьәләгә. Чөнки гаиләдә генә гаилә әлбәттә беренче чыганак. Әгәр дә ата әни кеше баласы яңа туган баласын күкрәген сөтен имдергәндәме, нидә бишектә көйләгәндәме, шушы Тукай җырларын яки үзебезнең халыктан килгән теге бишек җырларын җырламаса, балага милли аң кирмәячәк. Уларның колагыннан әле сөйләшә башлаганчы ук әйтәләр бит инде туганчы, бала туганчы ук. Инде кендектә нидә көмәндә вакытта ук бала уже акыл җыя башлый. Шуңа күрә ул инде ана шундан ук татарча сөйләмне, татарча көйне, татарча моңны ишетеп дөньяга килергә тиеш. Монсы бер гаилә, ләкин без бит үзебезнең телне ул кимсетергә тиеш түгел, безнең кухня теле дә, абзар теле дә түгел. Безнең бөтен дөньяга горурланырлык телебез. Безне бөтен гарәп дөньясына чыгып китсәк тә, төрки дөньяга чыгып китсәк тә, безне аңлыйлар, безне яраталар, безне үз күрәләр. Һәм икенче яктан әйләндереп әйтим. Әгәр дә Европага чыксак, анда урыс телен яратмыйлар. Мин татар телендә сөйләшсәм, мине яраталар. Шуңа күрә монда үлчәүләр, бизмәләр әллә ничә төрле. Аннары әлбәттә даирәдә, җәмгыятьтә ничек инде җитәкче кеше, менә аны тәки тормышка ашыра алмадылар безнең дәүләт советында. Ике телне белгән кешеләргә бит юл ачарга тиеш. Ике телне беләсең, син җитәкче. Белмисең, юк, барма. Әгәр дә шамый икән, Костромага кит. Дмитрий Донской алдыннан, артыннан. Шуның өчен безгә дәүләт тарафыннан тел өйрәнүгә акча бирелергә тиеш. Туктатмаска тиешләр иде. Аны бер уятып алдылар да кеше кытыртып, укытучыларга. Аның бит бер чоры булды, 15% күләмендә ике телне белгән җитәкчеләргә анда өстәмә түләү булды. Ләкин аны бетерделәр. Менә бетермәскә кирәк иде. Безнең үзебезнең, ягъни безнең дәүләт югарылыгында үсәргә теләгән кешегә татар телен белү мәҗбүри булмый башлады. Мәҗбүри түгел. Ягъни аны кызыксыну фамилия карап кына куя башладылар. Һәм инде ярар каравыл кычкырып теге бөтен Татарстанга кычкырмыйм. Бездә министр итеп куя башладылар татарча сөйләшмәгән татарларны. Бей ул үзенең милләтендә хөрмәт итмәй икән, яратмый икән, әти әнисен яратмый икән. Бей бит ул шикле булырга тиеш. Инде менә тел белмәү дигәннән бу соңгы вакытларда социаль челтәрләрдә кайбер шагыйрьләрнең менә бу ана телен белмәгән безнең милләттәшләребезгә карата атап язылган шундый нәрсә дип әйтим, бик усал эштәге шигырьләре басылып чыкты. Әлбәттә ул кешеләрнең бүгенге көндә алар бит инде безнең милләттәшләребез, ана телен белмәгән татарлар дип әйтик. Ул бу ярсу, эмоция, маңкырт дип әйтәбез инде. Шәхсән мин ул сүзне бик үк яратып бетермим. Бер яктан карасак, аларның әле ана телен белмәүдә аларны гына да гаепләп булмый. Һәм аларны бүгенге көндә мәсәлән шундый тәнкыйть утына тотып, без аларны тагын да читләштермибез микән үзебезнең тамырлардан? Тагын да нәфрәт яисә күралмаучылык уятмыйбызмы аларда мәшһүр телгә карата? Ләкин без бит туктатырга тиешбез. Шушы маңкыртлашуны да. Аны башка юл белән туктатып булмыймы аны? Аны Вахит Имамов та яки син дә уйлап тапмадың. Аны безнең бөек Шыңгыз Айтматов әйләнешкә кертте бу сүзне. Чөнки үзенең әти әнисеннән баш тарткан кешене тагын ничек дип атаргасың? Ул бит үзенең әти әнисеннән баш тарткан кеше. Ул әти әнисеннән, үзенең бөтен нәселеннән, шәҗәрәсеннән баш тарта, үзен акыллырак саный. Бей, ул ни өчен шулай особый кешесең? Ни өчен менә ул җәмәгать кешелек үсешен, татар милләте үсешен туктатуга әзрәк кенә уялмый. Ходай Тәгалә каршында, нәселе каршында, сөйкле аны дөньяга китергән әнисе каршында да уялмый. Һәм без ни өчен туктатырга тырышабыз? Һәм ни өчен яшь безнең шагыйрьләребез чынлап та
кайбер вакытта усалракта, тупасракта иттереп, буларда уят, намус кузгатмакчы була, виждан кузгатмакчы була. Ярый, монда Татарстандагы вазгыять белән, Татарстандагы татарлар белән дип әйтик, ана телен белмәүче татарлар белән бер проблема. Әмма ләкин бит безнең Россиядә сибелеп яшәгән татарларыбыз да бар. Мәсәлән, миңа уку дәврендә, студент чагында үземә Красноярск өлкәсендә экспедицияләргә йөрергә туры килде, фольклор экспедициясендә. Анда бит безнең Красноярск өлкәсендә татар авыллары, алар колхозлашу чорында кулак дип сөрелгән, безнең менә шушы җирлектән сөрелгән татарларның балалары һәм шулар әби-бабайлар әле яшәп яталар. Менә инде аларның 2нче, 3нче буын балалары русча тәрбияләнгән, урыс мәктәбенә җиргән. Алар татар телен белми. Аңа ул балага менә син маңкырт, син телеңне белмисең дип сүгүдән нинди мәгънә булыр микән? Менә шундый юл белән. Данил әфәнде, менә мин икенче бер әйбер белән җавап биреп карыйм әле. Менә тамашачыларга әзрәк сабак гыйбрәт булмас микән дип. Тел кадере, газиз милләтеңә кадер икенче як белән дә әйтелә, тормышта исбатлап бирелә. Менә минем Япон татары дигән романым бар. Ул Тәминдәр абый турында, Япониягә качкан татар турында. 92 яшендә дөньядан китеп барды, бер 4 ел элек. Исән вакытта мин романны укып өлгерде, Аллага шөкер. Менә чыгып качкан кеше, харбиннар аша, кытайлар аша, һәм яңадан Япониягә чыгып качкан кеше. Ләкин ни гаҗәп, Япониягә баргач, балаларын үз ана телләреннән аермас өчен булар онда качкан татарлар җыелганнар, хатыннар, ирләр бергә җыелганнар да мәдрәсә ачарга кирәк бит, мәктәп, балаларны белемле итәргә кирәк бит. Һәм булар киткәннәр, үзләре барып Коба шәһәренең һәр урамы, һәр йорты буйлап, кем казах, кем үзбәк, кем кыргыз, кем башкорт, кем татар, шуның баласын үзләренең мәдрәсәләренә туплаганнар да, ни гаҗәп, алар шунда Тукай шигырьләрен укытып балаларын шулай иттереп үстергәннәр. Һәм нәтиҗә Тәминдәр абый үсеп җиткәч, инде чын ир булгач, сугыштан соң инде уже 60нчы елларда 12 ел буена Япон императорының көнчыгыш мәсьәләләре буенча киңәшчесе булып торды. 12 ел буе. Шушы Тәминдәр абыйның малае бүгенге көндә Германиядагы Mercedes фирмасының филиалы бар Япониядә. Шушы Япониядагы филиалының Mercedes фирмасының генераль директоры. Мин тагын нәрсә исбатларга кирәк? Мин тагын әйтәм, тагын бер мисал. Бүген заманында менә син телгә алган, теге кулакка чыгарып иленнән сөрелгән татарлар, бер татарның баласы Орта Азиядә үскән була. Бүген ана шул теленнән аерылмаган аркасында шушы үзенең теленә, әти-әнисенә, газиз теленә мәхәббәт тәрбияләү аркасында бүген Кахирә шәһәренең баш хирургы, икенче төрле әйткәндә, ул Египетның баш врачы. Сез күз алдына китерәсезме? Бер вакытта да туган телен белгән кеше батмый, үлми, әкият сөйләмәсеннәр. Талант Ходай Тәгаләдән килә. Юк, ансы һичшиксез, әмма ләкин минем әйтергә теләгәнем шул, менә бу ана телен белмәгән татарларда милли үзаңны уятуда бәлки төрле юлларны сайлап караргадыр дип әйтәм мин. Капчы гына түгел, тәнкыйть кенә түгел, бәлки прәнник белән дә. Менә мин әйтәм, менә бездә пропагандалау җитмәде. Менә шул. Мин сөйләп утырам бит, менә бу Тәминдәр абыйның язмышы турында мин роман чыгардым, ләкин аны бит романны укымадылар. Ул Казан утларында да басылды, китап. Пропаганданы без кемнәр эшләргә тиешик? Язучылармы, хөкүмәтме? Менә кемнәр? Язучылар. Гел мисал итеп күрсәтергә кирәк иде. Плюс ни өчен мәсәлән шул Тәминдәр абыйны безнең мәсәлән хөкүмәт, ул бит императорның киңәшчесе булып торган вакытта безнең Татарстан хөкүмәте ни өчен 1990нчы елларда ул монда бит безнең ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгын үткәргән вакытта кунакка да килде. Ни өчен менә аны халык алдына чыгарып күрсәтмәделәр? Туганнар, милләттәшләр, карагыз әле. Татар кешесе үзенең туган телен онытмаса, менә кемдә була ала дип күрсәтмәделәр. Менә шушы Кахирәдәге баш врачны без бит кунакка чакырмыйбыз. Менә күрсәтергә кирәк. Һәм безнең андыйлар күпме? Шул ук Белоруссиядә динең президентның
аппарат жетекшісі болып башлады. Біздің менің көрші районның, Бақалы районынан шыққан тотар жігіті Рүстем Латипов. Соң мені оп қайтып көрсетірге керек иде. Теге имиж мындағы жетекшілер нете, теге дәрежесі түші оны қайтып көрсетсең. Соң сенің туғаның бет ол, көрсет. Соң сенің орындағыңа бет ол нетмей, дағуа етмей, сен орындықтан қойып түшірмей. Көрсет, ғұрурлан, мақтан. Бүгін мені тағын бір қызықты шындай фұрсат шығарға мүмкін деп ойлап қойдым мен. Әгерде бұл Россия көлемінде дәулет тілі түшіншесін оқу программаларынан кіртмәселер, түшіріп қалдырсалар деп айтайық ме? Дәулет тілі түшіншесін. Мәселен, шулық Башқұртстанда біздің битанда миллионлап татарыбыз яшай. Мыңаршы дәулет тілі боларақ, андағы біздің татарлар башқұрт тілін оқыдылар. Әгерде башқұрт тілі дәулет статусынан программадан чүп қала екен, нәқ татар тілі кебек Татарстанда біздің милләттәшләребезгә сайлап алу мөмкинлеге туа түгелмесең, татар тілін, ана тілі итеп. Ләкин ул әгәрдә һаман факультатив кына булып кала икән, ул вакытта без барбер оттырабыз. Без бер вакытта да факультативка юл куярга тиеш түгел. Халыклар дуслыгы йортына җыелышып, ниндидер представительләр анда киңәшмә үткәрделәр, карар кабул иттеләр, һәм оларга кем рөхсәт иткән, һәм кем тәкъдим иткән. 8нче класска хәтле балаларны 9нчы хәтле дәүләт теле итеп укытырга, 9да 10да факультатив итеп итсәң дә ярый. Йөрсә ярый, бала йөрмәсә ярый. Юк инде. Ул 9да 10да укыган вакытта яки бүгенге күзлек белән 10-11-дә укыган вакытта нәк аның инде өлгереп җиткән чагы, аңа тарих сөйләсәң дә ул мамак кебек итеп кына бара. Һәм татар әдәбиятын сөйләсәң дә күренекле безнең әрәм ителгән, атап үтерелгән Фәтхи Бурнышларны, әрәм ителгән Шамил Усмановларны, Галимҗан Ибраһимовларны, Галимҗан Нигъматилләрне бөтенесен сөйләсәң дә, ауланы белергә тиеш. Белергә тиеш ул газиз кешеләребезне безнең. Менә шушылар аларны аерымызга кирәк. Ярамый. Без әгәр дә уступкага барабыз икән, битте, бер тапкыр төшүгәсең икән, башыңа төкерәләр. Бәлки тел тирәсендәге менә бу хәлнең килеп чыгуы, бәлки ул безгә бер плюстыр. Ул безнең йоклап яткан бәлки күзәнәкләрне уятып җибәргәндер. Чөнки күпме татар күтәрелеп, туган телен исенә төшерде. Без бит менә бу 25 ел элек көрәштек тә, теге суверенитет дидек. Әйе, безнең бөтен хыялдагы шуша иде. Суверенитет, мустақиллек, дәүләт безнең хыял иде. Барып чыкмады. Һәм әллә менә шушы теге җиңелү кайгысыннан, әллә инде теге безнең тормыш шартлары бит әйбәт. Нигә шит өлкәләр белән чагыштырган вакытта Архангельский яки бүтән теге Иркутский белән чагыштырган вакытта, шул ук Астрахань өлкәсе белән чагыштырган вакытта безнең тормыш шартлары әйбәт. Безнең аны сокланып әйтергә кирәк. Бәлки без шулай йоклый башлаганбыздыр. Әйе, без үзебезгә канәгать була башладык, без шәп яши дип уйлый башладык һәм җитәкчелектә ялгышлык китте. Гөлшау, күңел ачу, бәйрәм, элҗирнең тегесе ярамый, бунсы ярамый. Үзгәреш җилле кирәк, әйдә 20 миллион, яңаша җырлый башлагыз. Нәрсәгә соң безгә? Син башта мәктәпне уйларга кирәк иде. Без сөйләшеп утырган мәдрәсәләр, тукта. Без бит бөтенлегә эбригә дә ирешмәдек. Безгә бит әле торжествовать рано дияргә кирәк иде. Итә белмәдек. Бит әйтәләр, теге ашның күзе икмәктә, тукның күзе хикмәттә дип, бәлки без хикмәткә күбрәк игътибар итәбез. Менә хәзер күзне ачтык. Бердән без үзебезнең мәктәпләребезнең бик аксаганын аңладык. Мәктәпләрне тиешле күләмдә ачмаганын аңладык. Хәзер тагын турып уйланачакбыз. Ни өчен һәр район үзәгендә бер татар мәктәбе дә юк. Без үзебез Татарстан дип күкрәк сугабыз, фәлән дип әйтәбез. Без лидер дип кычкырырга яратабыз. Инде аңа чыдап булмый. Нинди өлкәдә генә лидер түгелбез хәзер. Инде менә без 90нчы елларны еш искә төшердек, Вахит абый. Бу 1990нчы еллар, нәкъ менә ялгышмасам, сезнең иҗатыгызда, әгәр дә шулай әйтергә яраса, чәчәк аткан чоры. Бу менә бу тарихи вакыт очраклылыгы гынамы, әллә инде менә бу үзгәртеп кыру шаукымы сезгә нинди булса этәргеч бирдеме? Аның ни гаҗәбе шул, мин теге шушы үзгәреш җилләре киләсен белгән кеше кебек, менә сизгән кеше кебек. Мин университетны тәмамлауга чыгып киттем, дигә 82нче елдан башлап архивларда эшләргә. Миңа Ходай Тәгалә әйткәндер, күрәсең, син җегет диплом алдың, ләкин надан дип.
Сен бірде білмейсің. Бар, кит деп. Һәм мен киттім, 12 ел бойы архивларда эшләдем. Башка кешеләр, мин жыл сайын җыеп акча җыеп бардым, 1100, 1200, яшереп сөйләшәсе юк. Ә ул акча белән кешеләр Кара диңгезгә барып кызынып кайтты. Ә мин архивта иртәнге 9-дан кичке 9-га кадәр тузан иснәдем. Ләкин мин шуша юлны сайлаганыма сөйнеп бетә алмыйм. Чөнки мин бүген теләсә кайсы фән докторы белән талаша алам. Теләсә кайсы фән докторы белән бәхәсләшә алам һәм тинак булып кыйланың урынсыз, минем яшем җиткән, мине Татарстандагы бөтен фән докторы да хөрмәт итә. Менә сез бүген көндә 20дән артык китап авторы, гомумән язучы өчен ул китапларның саны дип әйтик, күләме, аның мөһимлеге бармы? Сыйфат артыннан, сан артыннан куу дигән әйбер юкмы? Минем дә бик каты төшкә тия. Бер китап фәлән китап чыгарды. 51 китап чыгардым дип шапырынып йөриләр, ләкин теге bir шагыйрь яңгыш ычкындырды. Мәйтәр мин 3 китабыңа караган идем. Сен баштагы китаплар, шигырьләреңне икенче китапта артка, ортадагысын башына шулай кылгансың да дигәнем. Бей, һәр шагыйрьнең бер генә китабы була инде аның, ди. Мин бер вакытта да аны артыннан кумадым. Мин бүген горурланып әйтә алам, минем бер генә китабымда переиздание булганы юк. Яңадан бастыру артыннан йөргәнем юк. Чөнки Аллага шөкер, теге багаж, менә бу тарихи багаж туплау миңа шул кадәр ярдәм итте. Мин әллә ничаклы китап язарлык минем теге сүл бар, запас бар. Менә безне Советлар Союзы чорында иң күп укый торган ил дияләр иде, ялгышмасам. Бәлки инде илнең зурлыгына карап әйттеләр микән аны. Әмма ләкин бүгенге көндә без шуның киресен күзәтәбез. Вакытлы матбугатны аз укыйлар, гәҗит журналларны дип әйтик, матур әдәбиятка шулай ук игътибар кимүгә таба бара. Менә бу күренешләр сезне язучы һәм баш мөхәррир буларак ни дәрәҗәдә борчый һәм бу хәлне үзгәртү мөмкинме уңай якка? Сүз дә юк борчый. Мин теге тарихи фактларны белгән кеше буларак миңа аеручарнык борчый. Менә шушы тарих, мин белгән тарихны аны һәр кешегә җиткерәсе иде. Һәр татарга анда горурлык хисе уянсын өчен. Менә миндәге горурлык хисе яки милләтнең бөеклеген аңлату өчен менә аңлатып күрсәтергә иде. Безнең нинди кешеләребез булган дип. Бәлки менә бу мәгълүматларны Вахит абый бүген бит заманы шундый кыска, тиз хәбәрләр заманы. Бәлки башка формада сезнең менә шушы чыганакларга таянып язган хезмәтләрегезне башка формада җиткерү юлларын уйлап караргадыр. Мин тырышам аны, ләкин бит менә шушы менә теге син телгә алган, мин укыган әйбер матбугатның бит саны бигәз. Халык укымый, аңламый халык. Мин интернетны күз алдына тотам бу очракта. Мәсәлән, мин менә бәлки анда чыгаргадыр күбрәк активрак. Сөләйман Солтанны һәр вакыт мисалга китерәм һәм сукланып туя алмыйм. Сөләйман Солтанга, чөнки безнең төрки дөньяда аннан да зуррак солтан булмаган. 21 дәүләтне үз кул астына алып, ислам диненең хәлифе булып, ислам диненең соңына баскан һәм шаккатмалы хәл, әгәр дә Сөләйман Солтан булмаган булса, бүгенге Алжир, Тунис, Марокко, Египет, теге Объединенные Арабские Эмираты, Иран, Ирак һәм башкалар, Ливия, Ливан, Сомали, bütün ниләр инде әллә кайчан христиан динендә булган булырлар ие. Шушы кеше коткарып калган. Шушы кеше коткарып калган. Без сугырга яратабыз. Әлбәттә безнең күңелдә үпкә шиксез шамасыз. Мин хәтта Сөләйман Солтанның тарихын белгән килештә аны һаман гафу итә алмыйм. Беләм дә югыйсә, ул 40-ка ярыла алмый. Ни өчен Казан ханлыгы алган вакытта ярдәмгә килмәдең дип мин дә аны ишемнән сугам. Ләкин бит ул бөтен ислам дөньясын саклап калган кеше. Вахит абый, менә бу байлыкны, менә бүгенге яшь буынга җиткерү формасы. Менә без сөйләшә башладык. Бәлки аны интернеттан ничектер җайлап җибәргәдер. Кыскарак формада биргәме балаларга менә шундый менә популяр дәреслекләр кирәк. Пропаганда итә. Популяр дәреслекләр кирәктер. Популяр китаплар кирәктер. Мин үзебезнең тарихчыларны бит гаепләргә җыймыйм. Аллага шөкер, бездә бик көчле тарихчылар бар, бик күп китаплар язалар. 7 томлык чыгардылар Татарстан тарихына багышланган. Рәхмәт. Ләкин менә безгә популяр китап җитмәй. Теге миллионлаган халыкка таратырга, һәм аны русчада чыгарырга, татарчада чыгарырга, популяр иттереп язып, һәм нитеп татар милләтендә
үз балаларында мәхәббәт тәрбиялей торган һәм әгәр дә күрше милләтләр укый икән, шул рус милләте укый икән, ул безгә хөрмәт белән карардай, безнең бөеклекне танырдай иттереп популяр телдә чыгарырга кирәк. Бүген күбебез социаль челтәләрдә яшибез. Сезнең мөнәсәбәтегез, сез инде моны ялгышмасам бер интервьюгызда замана афаты дигәнсез, афат инде ул куркыныч яңгырый, әмма шул ук вакытта без шушы куркыныч белән ни гаҗәп яшәргә тиеш. Сез ни дәрәҗәдә бу челтәрдә сезнең көн күрешегез бу бәйле? Сам миндә адәм баласы бит инде. Миндә теге жить в обществе и быть свободным от общества нельзя дигән бөек лениныбыз. Әйбет, шуның кебек миндә ondan başka yaşamim çünkü mena ul da kirek çünkü men düşmanlarım mena nerse öre benim milletime nerse öre bilirge tiyir hem min tarih milletimin tarih sakşısı bulgaç tarihim yaratlatırgan kişi bulgaç min ana engeme başında etken dey başka milletler bizden kimse ta başlasa tarihi yaktan ya ki bizden şahıslarımızne özlerine ağdarağa mataşsa bizning ko'rinishli shaxslarımızga indir kulaga atsa, min albatta ular bilan bahasga kiram, ham men qo'y vaqtda shunday iskitkish qanoatlik kishiram. Qo'y vaqtda menga yoshlarda qo'shila. Evet, men inde familiyalarni otamim, fan kandidatlari qo'shila, doktorlar meni rahmat aybat aytding deb meni latlantirib tura. Men masalan shu respublikadagi kishilar bilan da bahaslasham, sen tarixga tiyma. Biznikine tiyma. Dip, eğer de Kozak ya ki Uzbek benimle bahsga kireyken, sen bulay ittirip davlaşırga tiyişti ol. Bu bizning o'zimizning oila ishindagi ayber. Sen pishroqni chiqarma. Bugungi kunda sen qora. Ne uchun sen oqsaq temirni ul qadar ko'kka shuyasin? Ul bit turmushda iskitkish xato yasagan kishi. To'xtamish xonga xatli 200 ming To'xtamish xonga qarshi 200 ming askar jeyib kelib plus ona qarşı To'xtamish 200 minglik askar jerga mecbur bo'lib, ikki topqir yovga kirib, ikki yovda da her yoqdan 100 ming kishini o'tirganlar. Ir kishilar, oyg'ir kibik irlarni o'tirganlar. 400 ming kishi bir shu ikki yovdagina da. Plus onları To'xtamishni taxtga o'tirtirishni yovlarda 100 ming ir. Boyazid Yıldırım'na kulga algan vaqtda 1402 yılғы yov barışında tağın tiginden 200 ming, bundan 200 ming, hemanda 200 ming kişi. Bütünüsün birge jeysan 1 milyonga yakın Müslüman iri eren bulgan. Hem men bularga aytam, olarni tarmangaylı bulgan, nadan bulganalar, bütünüsü de deyip. Olarga soğuşmasqa, jitekleşirge de, başka jerge yol tutarga deyip. Vaqit abi, bu yıl Tatarstan prezidenti özünün yıllık yollanmasında Milli Pedagogika İnstitutun hem Milli Kitapxana binasın tüzü turunda özünün fikrini aytdı. Bular indi Tatar cemaatçılığı için şın mağnasında kütülgen, көңелгә ятышлы fikirler. Siz ничек уйлыйсыз? Менә бүгенге вазгыятьтә дип әйтик, менә бу планнарны без тормышка ашыра алырбызмы? Безнең бит милли университет белән дә шундый хыяллар гына түгел, башлангычы да булган иде, ләкин без ахыргача барып җитә алмады. Булганны җимереп ташладык, безнең җитәкчеләр бик каты ялгышты. Имеш Мәскәү тарафыннан финанслана бит федераль университетта без әйдә Мәскәү акчасына яшәсеннәр дигән булып, безнең педагогия институтын үтереп куйдылар. Бу милләт алдында, безнең туган телебез каршында бик котышкыч хата булды. Котышкыч хата. Без аңа барга тиеш түгел идек. Телнең бәясе юк. Ул миллиард сум белән исәпләнмәй. Мин бүтән сфераларга кирип тормыйм. Тел генә димин. Шуңа күрә безгә хәзер менә булганны битердек. Хәзер яңадан ачып кара. Бүгенге көндә булайда бүтән башка телләргә, руслыкыннан башка бүтән телне битерер өчен көрәш теге ашыктан ашык, уятсыз көрәш барган вакытта, һөҗүм барган вакытта, син менә хәзер яңадан егетне, кызны киендереп, сәхнәгә чыгарып кара. Институтны шушылай яңадан аякка бастырып кара. Бу бик каты көч таләп итәчәк. Бу бик каты чыгымнар таләп итәчәк. Ул һәм аны бит яңадан башларга кирәк. Уставыннан, программасыннан, аны Мәскәүдә раслатырга кирәк. Мәскәү биеме синең кубызыңа, син аны биетә белерсеңме?
Hem kaderinde okşan özü bizden tabarga gerek bulacak. Moskva birmeyecek. Яңадан соғышырға керек. Шуңа күрә тирсәкне тишлисе килә, җитәкчеләрнең дә бәлки тишлисе киләдер. Менә шуңа күрә һәр адамны эшләр алдыннан алар тукталы. Мин бөтен якында уйлап бетердемме соң дип әйтәм. Шулай да өметсез шайтан диләр бит. Өметсез шайтан. Президент вәгъдә бирде. Президент бөтен милләт алдында һәм Россиягә таралган бөтен татарлар алдында вәгъдә бирде. Ул ир кеше булып, егет кеше булып калыр дип уйлыйм. Һәм моның өчен көрәшер дип уйлыйм. Чөнки уларның намусы. Без шуңа карап президентка бәя бирәбез. Балачакта ни өчен әтиегез, мәсәлән, сезнең шигырьләр язуыгызны бик хуплап бетермәгән, өнә бетермәгән дип әйтик. Соң минем әнкәй яратадыр, ул әнкәй теге шигырь дигәндә уйла торган, мин иҗатка кирип киткәнне күргәч инде бигрәк миңа теге артыгы белән гашык булды. Әткәй бит теге курык кеше. Ул мине практик иттереп күрәсе килә. Хезмәт кешесе итеп күрәсе килә. Һәм инде теге бит үзенең дә мискеннең дибетим инде әткәй минем гәрчә мискен түгел инде, булай әйтәм. Ул шул авыл офыгыннан җырак күрә алмый бит инде. Мине кайтып колхозда агроном яки инженер механик иттереп күрәсе килә. Шуңа ул кутыртканга инде мин унны бетергәч авыл хуҗалыгы институтының инженер механиклыгына экзамен тапшырырга бардым да бит инде. Ondan соң гына юк дип документларымны алып, яңадан журналистикага бардым. Чөнки теге йөрәк тарткан әйбер бар. Әлбәттә, минем әткәй инде менә шулай җир кешесе итеп күрәсе килгән. Аннары әткәй бит инде үзе дә агроном да булып эшләгән, колхоз председателе дә булган кеше. Күрәсең, теге мине дәвам иттерәсе шулайдыр. Әйе. Һәрбер әти бит инде үзенең сукмагыннан баруын тели. Директә егет кешенең. Әткәйгә ни өчен мин тормышта ике тарих юлына кирип киткәнем өчен мин тормышта ике кешегә рәхмәтле. Әткәйгә, чөнки ул гаҗәп кеше иде. Ул бик ватан сугышына киткәнче ике курс тәмамлап өлгергән Казан университетында укыган. Инде сугыштан әйләнеп кайткач, яңадан уку насыйп булмаган. Алган белеме җитәрлек булган. Аллага шөкер. Ул шырышын инде. Ул шырышын. Һәм мин мәктәптән кайтканда ул миннән сорый. Улым, нәрсә үттегез? Мен әйтәм, бүген Иван Грозныйны үттек. Нәрсә сөйләделәр? Мәйтәм, менә Казанны алганын сөйләделәр, Астраганны алганын сөйләделәр, мәйтәм. Аннары Себергә киткән икән, аның гаскәре дип, шулар әткәйгә сөйлим дә инде. Әткәй әйтә, улым, аның ди палач булганын, җәлләт булганын сөйләделәрме соң ди? Мәйтәм, юк, нәни җәлләт. Мин бит әле 4-5 класс баласың. Бесен ул үзенең битти 7 хатынын үтергән кеше ди. Кайсын эткә талатып, кайсын бәкегә салып ди, кайсын аюдан бутырлатып ди, кайсын ширкәгә азатып ди. Ул битти 7 хатын менә шай теге нык кимсеткән кеше, ул палаш улым, аны билди. Миндә менә каршылык барлыкка килде. Менә теге тарихи изләнүгә нигез. Аннары мәктәптә укытты мине тарих фәненнән ул вакытта Россиянең атказанган укытучысы һәм шын тарихны сөйләтмәгән булса, шын тарихны ачмаган булса, плюс аның кебек укыту методикасы Татарстанда бер кешедә дә юк иде. Ул 5 класста борынгы заман тарихын үтәсең, 6 класста урта заман тарихын, аннары яңа тарих, иң яңа тарих. Һәм 8 класска җитсәк тә, без чыгып параграфны сөйләүгә такта янында һәр баладан сорау бирдерә. Өстәмә сорау бир. Менә Наил чыкты, Наилгә сорау бир. Һәм без борынгы заман тарихыннан сорау бирә идек. Сара яулыклар бастанисе Кытайдагы качан булган? Бит инде 4 ел үтеп киткән. Ләкин безнең теге хәтер дигән әйберне шул хәтле эшләтергә өйрәткән. Без 4 ел буе 4 классның дәреслеген яттан белдек. Шуңа күрә Галим абыйга бүген дә рәхмәт. Галим абыйга бүген дә рәхмәт. Вакыт абый, гадәттә иҗат сәнгать кешеләре, язучылар, алар үзләренең юбилейларын билгеләп үтүнүн индидер менә шундый бер мәгънәле факторга саныйлар. Ул чордалар үзләренең эшләгән эшләреннән индидер нәтиҗә ясый. Шуның белән ул тамашачысын тагын бер кат алдында хисап тоткан кебек алган ничектер планнар кыра. Инде сез 50-не үткәрдегез, 60-ны Аллага шөкер үткәрдегез. Инде киләсе түгәрәк датага Вахит Имамов нәрсәләр белән килләр микән дигән уйлар кимиме башыгызга? Бердән әле киләсе дата турында уйларга бик җирак. Икенчедән шулай да. Икенчедән чынлапта әле минем бит язар чагым. Теге Марсель
Гали минем турда мәкалә язды да, мәкаләнең исеме ул язар өчен яши дип. Мин язмый яшәмим. Миңа бөтен кеше гаҗәпләнә, син бик күп язасың, ничек җитешәсең диләр. Ләкин кай вакытта әдәби менә әсәрләр язу туктабрак тора, чөнки менә бу көндәлек тормыш юта. Газет редакторы булгач, әлбәттә, газетны да алып барырга кирәк, бик күп укырга туры килә, бик күп эшкәртергә туры килә, кешеләргә ялварырга туры килә. Һәр вакытта да сине тыңламыйлар. Инде ошым килгәчтен, үзем утырып язарга да мәҗбүр булам. Бүдән чара юк. Үткән кышта менә роман язалмадым, язмадым, туктап тордым дип әйтим. Ләкин мин барыбер менә Садри Максудиның bütün tırmış yolunu öğrenip, Yusuf Akşoran'ın tırmış yolunu öğrenip, Bulağart Respublikası'nın tarihini, bizning 17-18 yıllarda nindi Tatar milletinin mümkünlükleri bulgan, hem nindi hatalar jibere arkasında biz devletli bulunu ul vakitte kullanış kındırganbız. Ni için biz vaklanıp yürügenbiz? Ni için Oral Respublikası bulmay kalgan? Ni için yanıdan Tatar Başkurt Respublikası bulmay kalgan? Bütün işgalliklerini öğrendim, şuna göre ultimada da indi men bugün bahsleşeli olan. Mine Pogaşov Bastaniyesi turunda şol kadar köp öğrendim. Min olarını ni için kozgatmay turam, başka temalarını yazarım. Çünkü onlar benim hatırdan menge çıkmayacak. Min onu 70 yaşım tolgaçta yaza alam. Әле бүген акылны башка якка җигәм, башка якка. Шуңа Сөләйман Солтанны яздым. Шуңа менә Кара Бәкер романын яздым. Чөнки безнең тарихны кайтарырга кирәк. Тарихны кайтарырга кирәк. Суган әкияте укып үсмәсен балалар димен. Вахит абый, кызганычка тапшыруыбызның вакыты ахырына якынлашты. Сезгә тапшыруга килүегез өчен, кыю фикерләрегез өчен рәхмәт. Халкыбызга менә үзебезнең тарихыбызны җиткерүдә Sizge güç kudret birsin, selametlik birsin. Rahmet, uğuşlar sizge. Rahmet.